Пәйгамбәребезнең таравихы ничек ул Бухари һәм Муслим һәм бик күп сөннәт җинтыклардан килә. Берничә сахабадан килә. Һәм шулардан Айша радиллаһу әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында да һәм Рамазаннан тыш булган айларда да 11-дән арттырмаган. Икенче рәваятләрдә килә, Пәйгамбәребезнең 13 рәкат укыганы. Һәм без күрәбез, мәсхәпләрдә анда 20-гә арттырганнар. Әлбәттә бу бер генә сан түгел, анда 36 да бар, 40 да бар. Яра алык иң таралганы 20. Ярар, ни өчен соң 20-гә ул зурайды? Чөнки Пәйгамбәрбез заманда Пәйгамбәрбез намазы узын булган. Хәтта Айша әйтә, син сорамайдан узынлыгы хакында ди. Узынлыгы хакында сорама да. Шуны матур итеп, узын итеп укыган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманда шундый узын намазлар булган. Пәйгамбәрбездән соң табигыннар заманы җитә. Инде халык менә мондый узын намазны укый ала алмаган. Аннан соң бу инде галимнәр иҗтиһад кылып, шул ук узын намазны 20-гә бүлгәннәр. Шул ук узын намазны 20-гә бүлгәннәр. Беләсем, максаты нәрсә булды? 20-гә бүлүнең максаты нәрсә булды? Узын намазны, мәсәлән әйтик, 10 җүз укылган. Мисал әйтәм, мөмкиндер 9, мөмкиндер 8, мөмкиндер 12 җүз укыган. Әйтә алмыйбыз. Әйтик, мәсәлән 10 җүз укылган. Шушы 10 җүзне 20-гә бүлгәннәр. Беләсем, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы 10 җүзне 8-дә укыган, 8 рәкат белән озак басып торганнар. Аннан соң галимнәр күргәннәр, кешеләр катнашмый башлаганнар, китә барганнар. Аннан соң инде иҗтиһад кылып, әйдәгез инде 20-гә калдырыйк, ләкин узынлыгы калсын. Узын һәм төне буе шушы 20 рәкат белән эшләгәннәр, укып чыкканнар. Бездә хәзер кайтыйк. Бездә ни булай да юк, ни булай да юк. Ни Пәйгамбәребезнең 8 рәкаты белән дә укымыйлар, Пәйгамбәрбез намазы белән, 8 белән, сөннәт белән. Ни узын итеп дә укымыйлар. 20-гә ясаган син икән, әйдә узын итеп укы. 20 итеп ясаган син икән, узын итеп укы. Алар шул вакытта дәлилләнә башлар. Менә бит Имам Ахмад, менә бит Абу Ханифа, менә бит галимнәр бит, алар имамнар, алар бит инде белмичә әйтмәгәннәр. Әйе, белмичә әйтмәгәннәр, дөрес. Ләкин аларны узын итеп укыганнар бит. Сезнеңчә түгел, шапы. Нәрсәсен сез укыйсызмы? Сез нәрсә укыйсыз сез? Иң кыска сүрәләр бар бит, иң кыска Духадан башлар да, Нас кахәтле баралар да, аннары кирдән тагы иң кыска сүрәләр. Иннактайнекл кәүсәр, кул халлах, менә шушы әйтеп 20 тиздән шулыйлар да, һәм шуның белән инде гурланып кайтып китәләр. Менә без таравих намазы укыдык. Ла илаха илlallah, ла илаха илlallah. Булай әлбәттә бу үзеңне бер кашан да сабырлыкка өйрәтмисең. Сабырлыкка булай өйрәтеп булмый. Өйрәтергә кирәк сабырлыкка узын басып торулар белән. Субханаллах, ла илаха илlallah. Алла Тәала безгә хиятка күндерсен баршаларыбызны. Баракаллаһу. Әле бу менә бер мисал гына. Бу безнең мисал китердек нәрсә хакында? Намаз мәсьәләсе генә. Һәм менә шулай итеп кеше Рамазан аенда тулысы белән бөтен гыйбәттә дә сабырлыкта үзен тәрбияләргә тиеш. Тәрбияле үзең сабырлыкта. Баракаллаһу фикум. Шулай итеп үзебезне тәрбиялек, бирәк тә без яшьләр тәрбиялек шушы хәерлектә узын басып торуда, аннан соң инде Рамазаннан соң да инде безгә җиңелрәк була ул тәһаҗҗүд намазларын дәвам итәргә. Баракаллаһу фикум.